вакытында сезге нинди генә комментарий язмыйлар, менә адәм балалар, Юк, теге Рамазан айы вакытында сез бит инде ифтар ашларында да бик зур ярдәмнәр күрсәттегез. Анда да хәтта кеше шундый ямьсез комментарийлар язгалады. Имештер менә пиар итеп кабул итүчеләр дә булды. Сез андыйларга нәрсә дип җавап бирәсез? Ни дип Резидә җавап та бирергә белмәдем баштарак. Ничектер күңелгә авыр да алдым. Аннан соң уже көлеп тә җавап бирә башладым. Ләкин мин шуны аңладым. Bir кайчанда акланырга кирәкми. Шулай. Син һәрбер эшләгән адымың ул синең барыбер дә Аллаһ Тәгалә күрә. Һәм нинди ният белән эшләнелә ул? Пиар өченме ул, үзең өченме, кеше өченме, нәрсә өчендер? Бары тик ул бит эчке күңелеңне барыбер Аллаһ Тәгалә белә һәм күрә. Без бу теманы дәвам итәрбез. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар белән исәнләшик һәм тапшыруыбыз барышында бу турыда сөйләшербез. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева. Димәк, менә шушы бөтен хәлләрдән соң сез бер кеше алдында да акланмыйча, бер кешегә бер нәрсә дәлилләмичә, күңелең ничек куша, шулай яшәргә кирәк дип уйлыйсыз. Ну, ул минуттан ук түгел, дип әйтмәс идем, мин гомумән шулай яшидерим һәр вакыт. Һәм сез инде мине беләсез бит инде күптәннән. Ул Instagram булса да, булмаса да, соцшелтәрләр булса да, булмаса да, мин гомер буе менә шундый бурный, шундый бик диде тормышта яшәдем, Аллаһка шөкер. Бала чагымда шундый булды, әтиәнем иҗат кешеләре булгач шулай булды. Һәм башкача булырга мөмкин дә түгел, мин шундый үзем халәтем белән. Ә менә бу хәйриячелек эше, менә бу хәйрия концертларында катнашу, ифтарларда булышу, бу йөрәк кушкан эш бит инде. Моны бит инде пиар өчен генә берничек тә эшләп булмый. Аны эшләсәң дә бер эшләр идең. Сез бит көн саен диярдек. Башка җырчы артистларны да үзегез белән ияртеп. Ну, ул күптәннән минем инде теләгем иде, күптәнге теләгем. Ләкин ел саен мин ничектер шулай мәчеттән узып барып, ел саен ничек кенә менә монда кереп, шул ифтарларда катнашырга микән, шундый ничектер уяладыр. Теге читтән керсәң, бер үзең генә килеп керсәң, ничектер сиңа бик сәерсенеп карарлар кебек, һәм нәрсәдән кемгә барырга, нәрсәдән башларга белмидем. Ләкин теләк күптән иде инде, бер 3-4 еллап. Инде менә безнең кызлар пати төркемебез оешкач, алар белән гомумән кызларга рәхмәт әйтәсем килә. Минем һәрбер идеямны, һәрбер менә тәкъдимне алар хуплап алалар да, һәм инде кушылып, бергәләп без аларны башкарабыз. Һәм бергә булганда бердәмлектә көч диләр бит. Барыбер ничектер җайлырак, җиңелрәк, куркыныч түгел. Һәм инде менә бу очракта да Аллаһка шөкер кызлар шулай ук барсы да бик канәгать. Һәм беләсең, Резидә, менә әйтәсем килә, кайбер кызлар шулай ук башта уялып кына, ничектер, ой, ятсынып кына, шундый ничек булыр микән ул. Аннары соң барып килгәч, шулай ук Instagram битләренә уялдылар куярга, ничектер теге үзен күрсәтү кебек булыр кебек дип инде. Ләкин кайберәүләр куйганнан соң аларның үзләренә директка яза башладылар. Кызлар миңа гына түгел, хәтта аларга да яза башладылар. Кызлар менә ничек барырга була анда? Ничек менә безнең дә барасыбыз килә. Сез шундый молодцы. Менә әйтегез әле, кемгә анда мөрәҗәгать итәргә? Һәм менә безнең бер кызыбыз инде, ул инде шаккатып миңа дип бер кайчан да директка андый язмалар килмәде. Монда инде мин аңладым, чынлап торып та куярга кирәк. Һәм ни өчен без әле яхшылык белән уртаклашырга тиеш түгел. Үрнәк күрсәтергә. Бу бит инде барыбер ниндидер кешене менә өнди яхшылыкка. Шуңа күрә бу теге кем ничек кабул итә инде? Бәлки кемдер инде мактану дип та кабул итә, кемдер пиар итеп та кабул итә, кемдер киресенчә. Ләкин менә шул ук без хәйрия концертларына барганда да без куябыз ул видеоларны, ул фотоларны ни өчен? Чөнки шулай ук шуннан соң
бик күп кенә шалтыратулар, диретка язулар килә. Ә кая барырга? Ә ничек? Менә безнең булышасыбыз килә, ә без белмибез. Чынлап та бихисап күп андый кешеләр кемнең булышасы килә, алар белмиләр, кемгә урамдагы кешегә булышып булмый бит. Бар шундый чынлап торып та мохтаҗ кешеләр, кемнәр көтәләр синең ярдәмеңне. Шуңа күрә менә мондый чараларны мин уйлыйм яшермәскә кирәк. Күрсәтергә, киресенчә куярга. Һәм гомумән мин инде шундый кеше, сез күрсәгез инде минем Instagram битләрем, мин бер нәрсәне дә яшермим. Мин иң беренче чиратта аны үзем өчен саклыйм. Мин яратам менә, теге әйтәләр бит, послевкусие, мин яратам менә утырып кичләрен, менә шулай листать итеп, искә төшереп, кайчан булды әле бу вакыйга, менә шул, менә мин гомумән аны үзем өчен иң беренче чиратта саклыйм. Минем көндәлек тормышым, теге көндәлегем кебек. Бигрәк тә инде тормыш иптәшегез фото белән шөгыльләнгәч, Ленар абый сезне һәр даим һәр чараны фотога төшереп истәлеккә калып тора чыннан да. Менә бу игелекле, шушы изгелекле гамәлләрнең кирәклеген сез олыгая баргач кына аңлый башладыгызмы? Әллә инде кичкенәдән ярдәмләшеп яшәргә кирәклекне, хәйрия эшләре белән шөгыльләнергә кирәклекне аңлый идегезме кичкенәдән? Кичкенәдән ук мин аны күреп үстем. Чөнки минем әтием дә, әнием дә шундый иде. Әтине белгән кеше, алар барысы да әйтәләр, әти кебек менә мәрхәмәтле, ул инде менә урамнан үткәндә дә ул олы кешеләрне олы итеп, кечкенәләрне кече итеп, һәр вакыт һәрберсенә вакыт табып, ниндидер менә 1 минут булса да туктап, сөйләшеп, һәм инде ул гомумән инде миңа кечкенәдән килгән әйбердер, уйлыйм, һәм инде ничектер мин күпме үземне хәтерлим, минем дәвәниләремдә дәвәтиләрендәләр бөтенсе намаз укыйдырыйлар. Без һәр вакыт аш үткәрәдериләр безнең иләрдә. Һәр вакыт ураза тотадырыйлар. Һәм инде менә миннән күп сорыйлар, кайчаннан бирле ураза тотасың? Мин үземне менә хәтерлим, мин мәктәп елларыннан бирле ураза тота башладым, но анда мин инде берничә көн генә, 1-2 эш кенә көн тотадырым менә шулай. Ә инде тулысынча мин инде хәзер бер 7 ел тотамдыр инде, 7-8 ел бардыр инде. Һәм Аллага шөкер, иптәшем дә кушылды хәзер 4 ел инде подряд менә минем белән бергәләп тота. Һәм мин уйлыйм, ул һәрбер кешенең үзенең теләге булырга тиеш, ул кемнеңдер әйтү буенча түгел, ул үзе барып җитәргә тиеш улай. Вакыты җитмичә кешегә берничә аңлатмыйса. Ул үз теләге белән һәм бит күп кеше ябыгыр өчен тота уразаны, ниндидер башка максатлар өчен белән тоту. Андый ният белән ул дөрестә түгел. Һәм ул булырга да тиеш түгел андый ният. Гомумән, менә минем өчен ураза, теге мин ниндидер ул айны үземә тынычлык алам. Ниндидер мин гомумән ул айны мин концертлар куярга тырышмыйм. Гомумән мин банкетлардан нитәм инде баш кишәм, баш тартам, һәм хәйрия концертларында гына катнашам. Гомумән күп теге кунакларга, ниләргә очрашуларга йөрим, өйдә генә утырып, шулай намазлар укып, ничектер дугалар укып, менә ничектер мин теге ел буена җыелган гынахларымны җуам кебек, теге үземә тынычлык алам кебек, чистарнам. Шуңа инде ул менә шундый мин ел сайын көтеп алам улайны. Һәм әйтер идем, җиңел түгел. Бер ай буена иҗат кешесенә, теге ел буена без бит инде ияләнгән кеше белән аралашып, шундый ыгы-зыгыда яшәп, теге гел монда син тулаем ничектер бөтен элекке тормыштан ваз кичеп, син өйдә утырасың һәм 1 ай буена ул чынлап торып та җиңел түгел дип әйтер идем. Һәм бу чынлап та бер сынау, һәм бу сынауны үтәргә тиеш дип уйлыйм, чөнки чынлап торып та, мәсәлән, әйткәләшәсе килгән чакта да иде син үзеңне рамкада тотып, туктале уразам бозыла бит әле, син шул даже әйткәләшмисең инде. Калганын турында әйтеп тә тормыйм инде. Рамазан ае үткәч. Рамазан үткәч киреп китәсең инде яңадан. Ну, менә ул бит инде кешене үзгәртеп булмыйдыр инде, белмим инде, барыбер. Но ул кирәк, әйтәм бит, ул теге кеше азынмас өчен, кеше ниндидер менә теге үзенә бердән нинди рамка, туктале, стоп, былай бит ярамый. Аллаһ Тәгаләгә менә барыбер менә кирәк ул. Шуңа күрә юкка гына аны Аллаһ Тәгалә уйлап чыгармагандыр. Елга бер тапкыр менә шул Рамазан ае. Рамазан ае вакытында намазлар укып дигән фраза әйттегез. Намазларында укыйсызмы? Ураза вакытында гынамы, әллә һәр вакыт 5 вакыт намаз укыйсызмы? Юк, һәр вакыт укымыйм, дөресен әйтәм. Һәм инде мин андыйга килеп җитмәдем әле кызганычка каршы. Ләкин
намаз ураза вакытында инде 5-сендә укыйм һәм инде әйтәм ул минем өчен шундый ой. Мин анда полностью кырып китеп инде. Һәм намазга да мин шулай ук үзем килдем, үзем өйрәндем. Рашида Исхаги китабы буенча ничектер әкренләп башта дугалар өйрәнеп, нитеп, менә 33 яшемдә бастым мин. Ләкин шуны әйтәсем килә, теге бик күп кенә очракта шулай ук ишеткәнем бар, менә шундый сүзләр әйтәләр, син үзең намаз укыйсың дип әйтәсең, үзең менә шул ук ял итәргә барганда купальниктан төшәсең. Мин тагы бер кат әйтәсем килә, мин тулаем дингә кирип китмәдем. Мин әле аңа барып җитмәдем. Мин әлбәттә бу минем инде теге ялгышлыкларым бардыр да. Мин теге бәлки әле теге теләк бар, ләкин менә шушы белмим инде әле үсеп җитмәгәнмендер шул дәрәҗәгә. Вакыты җитмәгән. Әйе. Ләкин менә мин бәхетле елга бер тапкыр, менә шулай бер ай буена шуны булдыра алганыма да мин бәхетле. Димәк, менә шул ук Рамазан ае вакытында сезгә язган кешеләрне беләм. 5 вакыт намазыңны укымасаң, уразаң дөрес булмый дип язучылар булды сезгә. Һәм сез аларга җавап яздыгыз. Ул дөрес түгел. Мин укыдым, мин абыстайлар белән муллалардан сорадым хәтта. Дөрес әйбер түгел. Гомумән мин беләсезме, Резеда, нинди принцип белән яшим. Кешегә ярамый дип әйтеп, менә ниндидер син бит киртәләр куясың. Әгәр дә кешенең теләге бар икән, мәсәлән, ул бер генә дуга белән. Белсен, ул бер дуга, ул уже бер адым ясады шулай бергә. Һәм ул аны чын күңеленнән укый. Чын күңеленнән укый, ул аңа ышана. Нигә син аңа әйтәсең, менә син бер генә дуга беләсең, шуңа күрә син бер нәрсәң кабул булмый. Алай булырга тиеш түгел. Һәрбер адым ул киресенчә син молодец, бик дөрес. Килер вакыт, менә тагын бер дуганы өйрәнерсең. Килер вакыт тагын. Мин, мәсәлән, мин бер кашанда өйдә дә мәҗбүрләтмим бер кешене дә, балаларны да, иремне дә. Ирем мин аңа бер кашан әйткән юк, әйдә ураза тот инде, әйдә менә минем белән бер. Юк, ул бары тик үз теләге белән. Шулай ук балалар да минем бер кашан да аларны менә мәҗбүрләтеп, менә килде бер көн, мәсәлән, кызым үзе килде, әни, менә мин 2 дуганы белән давай тагы берне өйрәнәм. Менә мәсәлән, алар һәрбер кеше үзе барып җитәргә тиеш дип уйлыйм мин. Һәм инде ул аның чынлап та аңлап эшли торган эш булырга тиеш. Кемдер сиңа әйтеп мәҗбүри түгел. Әйе, дингә берничек тә мәҗбүриләп булмый шулай. Рәхмәт, Айгөл, без сөйләшүебезне бераздан дәвам итәрбез. Әйдәгез, даими сәхифәбезгә тукталыйк. Менә намаз укырга өйрәнеп киләм, намаз укырга кызым да өйрәнеп килә дидегез. Әйдәгез, менә шул намаз уку тәртипләренә өйрәник әле. Сәхифәбез шул турыда булыр. Namazın əhammiyyəti nədən ibarət? Allah subhanahu wa ta'ala aytə, birinchidən, İnna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dürüstlükdə namaz hər bir müsəlmanğa öz vaxtında məcbur buldu dedi. Farz buldu. Yəni namaz ol farz degan anlatır. Hər bir müsəlman kişisinə. Mənə bu ayət bizə dəlil olaraq kilə namazını öz vaxtında oxuğuz, həm ol sizə farz degan. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm aytdı: "Əvvəlu men yuhasabu yawmal qiyamə fəhiyəs-salah." Qiyamət günündə ən birinci nəsə turunda soraylar? Ol namaz dedi. Onun əhəmiyyəti şunda. Və izə salahat salaha kullu amaluhu. Əgər də ol əməl, ol namaz qəbul qılına turğan bolsa, həm ol yaxşı bolsa, sifatı bilən barsı deymi? Demək, bütün əməlləri də onun yaxşı bola. Və izə fəsədəl kullu amaluhu. Əgər də ol naşar bolsa, onun bütün əməlləri də naşar bolacaq. Yəni, nəticə nindi? Namazın nindi? Tarmaşın şunday. Şulay bitindi. Əgər də senin namazın aşıq-pışıq ikən, tavuk gibi okuysun iken tiz gene. Көңіліңдә хушук булмаса, менә бу да бик әһәмиятli.
Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кад афлахал муъминун", муъминнәр алар уңышка ирештеләр, алар биек дәрәҗәләргә ирештеләр. Но бөтенесе түгел ди. "Аллазина хум фи салатихим хашиун", алар намазларын хушук белән укыдылар ди. Нәрсә дигән сүз? Русчаны әйтәләр со смирением дип. Татарча хушук диләр, ул гарәп сүзе инде ул. Әмма икенче төрле әйткәндә, Аллаһ Таала каршында ниндидер бер мәхәббәт белән, курку хисе белән, ихласлылык белән укыган кешеләр. Менә бу намаз диде. Менә бу мөэминнәр кытылган диде. Менә бу намазның төп әһәмиятле урыны шушында. Намазны кем укырга тиеш дип без сезгә бу сорауга җавап бирдек. Ягъни һәр бер мөселманга ул тиеш дип әйттек. Кем үзене мөселман дип саный, кем ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип иман китерде, ул кеше намаз укырга тиеш. Әгәр дә сез үзегезне мөселман дип саныйсыз икән, сез дә намаз укырга тиешле буласыз. Ягъни мин әле әзер түгел, ул җавап түгел. Кеше беркайчан да әзер булмый. Үлгәнчә әзер булмый ул. Әйе, кай вакытта кешеләр әйтәләр, менә мин күңел белән ышанам ди. Ә мин аларга әйтәм, әничә күңел белән ашамыйсыз соң дип. Күңел белән ашап та була бит. Син әйт, менә мин күңел белән ашыйм. Әгәр дә син кулны сузып гамәл кылмасаң, ул синең күңел белән ашыйм дигәне мәгънәсе бармы аның? Монда да шулай. Күңел белән ышанам дип кенә булмый, гамәл кирәк. Диндә намазның тагын бер әһәмияте бар. Ас-салату имадуд-дин. Намаз ул диннең терәге. Әгәр намаз бар икән, диннең камиллеге бар. Намаз юк икән, дин дә җимереләчәк. Мен шуңа күрә намаз бик әһәмиятле нәрсә. Намазның төрләре. Димәк, намазың бар фарыз. Алар 5 вакыт намаз. Ул иртәнге, өйлә, икенде, һәм ахшам, һәм ясу намазлары. Буларны уку безгә фарыз. Анда бар, димәк, иртәнге намазы 2 рәкәгать фарыз, өйләдә 4 рәкәгать фарыз, аннары икенде, аннары ясу намазлары 4 шәр фарыз, һәм ахшам инде ул 3 рәкәгать фарыз. Анда бар сөннәт намазлар. Кайсын Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям беркайчан калдырмый иде. Бу сөннәт намазлар дип атала. Нәфил намазлар инде кешенең мәсәлән берәр ихтияҗы барлыкка килде ди. Любой бер ихтияҗы булырга мөмкин. Теләсә нинди. Мәсәлән, кеше берәр эшкә барырга тели. Аллаһтан сорый, ярдәм бирсәң иде. Хәерлесе булса иде дип, нәфил намазны укый. Нәфил намазларның берничә төрләре бар. Истихара, хаҗат намазлары бар, истисқа намазлары, һәм башкалар күп. Һәм менә бу нәфил намазларын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең тормышында куллана иде. Яңгыр сорарга барса, нәфил намаз укыйлар иде, истисқа намаз дип, басуга чыгып намаз укыйлар иде. Безнең бабайлар да шулай эшлиләр иде. Без дә шулай эшлибез. Бу теләсә нинди вакытта укыла торган намазлар. Ләкин кояш байыр алдыннан һәм кояш чыгар алдыннан бернинди намаз укырга ярамый. Мәчет намазлары бар ия. Мөселман кешесе менә шушы нәфил намазлары белән Аллаһ Тәгаләгә якыная. Фарыз намазларында мәсәлән бар икән аның җитешсезлекләре. Шул нәфил намазлары белән ул аларны камилләштерә. Шуңа күрә нәфил намазларын күбрәк укырга тырышырга кирәк. Аллаһ рәхмәт ясасын. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә үз эшен дәвам итә студиябызда Айгөл Бариева. Айгөл, сезнең социаль челтәрегездә, Инстаграмда бигрәк тә без Аллаһыма мең шөкер, Раббыма шөкер, Аллага шөкер дигән хэштеглар, язмалар бик еш күрәбез. Сер түгел, сезнең язмышыгызны күпләр белә, әтиәниләрегезне дә бик иртә югалткансыз. Югалтулар күп булган, тик шулай да сез бүгенге язмышыгыз, бүгенге тормышыгыз өчен Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып яши бирәсез. Менә шушы позитивны, шушы шөкер итүне каян өйрәндегез? Ничек килдегез моңа? Менә язмышым авыр дип кенә утырмыйсыз, сез күтәренке кәефле һәр вакыт. Мин язмышым авыр түгел, Аллага шөкер. Юк. Мин гомумән аны менә минем тирәемдәге дуслар һәрмесе дә белә. Мин инде һәр вакыт шуны әйтәм. Иртәгә үк, Аллам сакласын, иртәгә үк мәсәлән үлсәм дә мин бәхетле кеше булып үләчәкмен, чөнки мин нәрсә теләдем бу тормышта, мин барысына да, минем тормышта барысы да булды. Аллага шөкер. Һәм мин Аллаһ Тәгаләгә мең рәхмәтлемен.
мин сұраған әйберне барсында бирде дисәм дә була. Әлбәттә инде Тик хыяллар бардыр бит әле тагын. Сез бит әле хыяллар, яшь. белмим даже, хыяллар хәзер бары тик шул исән-сау булырга, һәм балаларның бәхетләрен күрергә. Калганын инде мин барсында әйтәм бит, барсына да ирештем дияргә дә була. Һәм инде Аллага шөкер, инде әти-әнине югалту, ул бит һәрбер кешегә сынау бирелә. Әлбәттә, ул сынаулар аша кеше үтәргә тиеш. Һәм иң мөһиме, мин инде әйтер идем, иң зур хәсрәт ул бала хәсрәтләрен күрергә язмасын бер кешегә дә. Әлбәттә, әти-әнине югалту ул зур хәсрәт, зур кайгы. Мин аны кичердем, мин аны үттем, мин аны белән һаман да килешмим. Һәм гомумән мин яратмыйм үземнең ниндидер проблемаларымны күрсәтергә. Әлбәттә, алар җитәрлек миндә дә, минем дә өйдә бикләнеп елаган чакларым була, бик еш, һәм аны бик якын дусларым аны белә. Ләкин һәрбер кешенең үз проблемалары җитәрлек. Һәм мин уйлыйм, беренчедән, син үзең елмайганда, син үзеңә бәхетне тартасың. Һәм инде менә күпме тикшергәнем бар, зарланасың икән, тагы да күбрәк сиңа өстәлә проблемалар. Зарланмыйсың икән, киресенчә барысы да әйбәткә әйләнә дә китә автомат рәвешендә. Шуңа күрә, һәм мин шундый знак буенча бит инде мин арыслан, ул арысланнар, мин күпме арысланнарын беләм, алар инде позитив, гел япты, кояш кебек балкырга тырышалар. Шуңа күрә ул да булышадыр инде миңа. Аннарсын әти-әнием дә шундый иде бит инде. Шуңа күрә ничектер барыбер. Шулай үзегез бит әти-әни югалту ачысын беләсез, үзегез мин бүген дә үләргә әзер дисез. Сезнең балаларыгыз нишләргә тиеш? Аллам сакласын. Аллам сакласын инде, әлбәттә, шулай, минем шуны гына әйтәсем килә, мин бәхетле кеше булып үләчәкмен. Кайчан үләсемне белмим әлбәттә, ләкин мин бәхетле кеше булып үләчәкмен. Мин барсында үкенечләр калмый, юк. Тормыш юлында үзегез гафу итә алмаган берәр адым кылдыгызмы? Гафу итә алмыйм дип алай әйтә алмыйм, ләкин ялгышлыклар булды. Мәсәлән, шул ук әти-әни белән менә яшь чакта ничектер игътибарлырак, аннарсын менә кай вакыт грубый сүзләр әйтәсең бит инде, менә аларны әлбәттә мин хәзер үз күзлегем белән карасам әйтмәс идем. Һәм аны әйтмичә, гомумән хәзер үз балаларыма карыйм, ул шулай булырга тиештер инде, шулай тормыш барадыр инде, ул үзең әти-әни булгач кына аңлыйсың, шулай әти-әни белән сөйләшергә ярамый, менә шулай тупас, дөрфа итеп җавап бирергә ярамый. Ул үзең әти-әни булгач кына аңлыйсың. Балаларга аңлатасың инде, әлбәттә тырышасың, ләкин инде бит инде хәзер балалар бит инде алар бигрәк тә бөтенесен беләләр. Мустақил, шундый самостоятельный, аларга бер сүз әйтергә ярамый. Ләкин инде әйтәм бит, менә тормыш барыбер үзенекен итә, үзең әти-әни булгач, шуннан соң аңлыйсың барсында. Сез чыннан да үрнәк ана, Айгөл апа. Сез үрнәк хуҗабикә, менә сезнең Instagram шилтәрендә. Шулай. Сезнең интернет шилтәрегездә Instagramда рецепты Атайгүл дигән пешерү сәхифәсе дә бар. Мин шәхсән үзем бик еш кулланам әлеге сәхифә белән. Чөнки хатын-кызның көн сайын шул бер вазифа бит инде. Көн сайын көнгә әллә ничә тапкыр ашау әзерләп, үзеңнең якыннарыңны нәрсә беләндер шаккаттырасың килә. Минем шушындый сораулар туганда нәрсә пешерим икән дип, мин менә сезнең шушы рецепты Атайгүлгә кереп, кызыклы рецепт карап чыгам. Каян туды менә шушы идея айрым бер сәхифә тудыру? Беренчедән, шулай ук мин аны үзем өчен беренче чиратта ачтым, чөнки рецептлар югала. Хәзер бит инде элек без дәфтәргә хәтерлим кичкенә вакытында мин әни пешергән карап дәфтәргә язадыр. Әлбәттә, ул инде хәзер дәфтәргә язу ул анда әйбер. Дәфтәр югала, ул саргая, ул бетә аның язу. Үткән гасыр. Үткән гасыр һәм инде монда инде син фотографиялар, видеолар белән берләштереп, иң беренче чиратта мин үзем өчен, чөнки рецептлар онытылалар барыбер. Икенче чиратта кызым өчен. Әйтәм, менә кайчандыр булса мин булмамын, бу сәхифә калыр, кызым шунда керер, ул аңа бик зур ни булыр, үтәргеч зур ни булыр. Һәм карасаң,
бик күп кенә кешегә файда китергәнмен икән, бик күпләр инде рәхмәтләр укып. Һәм мин үзем дә яратам җиңелчә рецептларны. Мин яратмыйм андый бик теге сложный төрле, бик күп ризык, узак итеп ясый торган теге суткалар булып китә торган. Мин сразу ясый торган сразу. Мин камырны да шулай җиңелчә камырларны, рецептларны ясарга тырышам. Менә ясадың, сразу эшләдең, иттең, менә шундый чүпрәле камырларны ясарга тырышмыйм инде мин. Шуңа күрә һәм инде менә бу сәхифә шулай туды. Һәм мин үз-үземнән менә эзләргә тырышам инде җиңел рецептларны төрле сайтлардан үземдә килеп чыга да шулай ничектер мин аларны сакларга үзем өчен дә тырышам. Һәм үзең әйтмешли туйдыра бит инде ул бер төрле ризык. Үзеңә дә теге аннары соң менә хәзер тызлау вакыты бит инде компотлар, кыяр, помидор, аларның да күп рецептлар белдем, менә иң җайлысын таптым һәм әлбәттә мин аны сакладым. Директка шулай язалармы? Менә минем бик шәп рецептым бар, сез дә пешереп карагыз. Язалар килә, андыйлардан да файдаланганым бар. Һәм рәхмәт аларга менә шулай ук менә үзебездә күрдек бит инде Ландышник Маҗаның душмакларын ясадым, бик шулай ук шаттым, үзем өчен сакладым шулай ук. Чөнки ул бит Инстаграмда югала, а монда бер биттә бөтен рецептлар булгач бик уңайлы. Сез инде бары тик үзегез пешереп караган әйберне генә урнаштырасыз. Бары тик үзем пешереп караган и миңа шаган. Әгәр дә миңа шамаса, әгәр дә ул таксиби булып чыкса, мин аны куеп та тормыйм һәм кешеләргә тәкъдим дә итмим. Аңлашылды. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы. Студиядә без Айгөл Бариева һәм мин Резидә Сәләхова. Айгөл, шулай ук Инстаграм шелтәрендә сезнең күп кенә сәяхәт кылганыгызны күрәбез. Сез сәяхәтче дә икән әле. Хәтта сезнең шушы фотоларыгызны күреп, бу Айгөл бер дә чит илдән кайтып керми икән дигән фикер дә туа миңа калса күп кешедә. Менә кайсы илне аеруча үз иттегез? Нәрсәсе белән җәлеп итте? Менә шул турыда сөйләгез әле. Ой, мин алай ук әйтмәс идем, чөнки һәрбер илдә һәрбер үзенчәлеге бар. Һәм гомумән дөрес әйтәсең, Резидә, без гаилә белән без сәяхәт итәргә яратабыз. Гомумән инде елга 2 тапкыр барырга тырышабыз, берсе кыш көне, берсе җәй көне. Һәм аны мин әйтә алмас идем аерып ниндидер ил менә аерымшады. Һәрбер илнең үзенчәлеге бар. Европа ул үзенчә матур, Кариб илләре ул үзенчә матур. Но без инде күргәнегез бардыр, без инде Кариб илләренә гашыйк. Без инде менә Мексиканы, Доминиканы бик нык яраттык. Мексикага без гомумән гашык инде. Без анда 2 тапкыр бардык һәм тагын барга. Монда гына булса, вообще теге ай сайын барыр идек. Аның бер минусы гына бик узак очарга. А булай инде анда бер минус юк. Менә бер аның табигаты, аның кешеләре, аның ризыклары, аның искитмәле үсемлекләре, аның хайваннары, әйтәм бит, аның менә әйтеп бетергесез, һәм инде анда мин һәр вакыт барырга әзер. Һәм әйтергә кирәк, менә ул испан телендә сөйләүче илләр, алар инде менә шул ук Доминикана, Испания, шул ук Колумбия, мәсәлән, шул ук Мексика. Андагы кешеләр бик ачык һәм бик юмарт. Алар бер кайчан да синең белән дурфа тупас сөйләшмәс. Алар һәр вакыт позитив. Һәм әйтергә кирәк, ул бит илләр, алар бөтенсе хәерче илләр. Анда ул Мексика, ул бит инде бөтенләй алар туризмда гына яшиләр. Ләкин шуңа да карамастан, алар һәр вакыт позитив. Алар һәр вакыт сез бер кайчан да менә әйтәм бит, ола дип, олалар сине һәр вакыт каршы алалар. Алар шундый менә ниндидер алардан әйтәм бит, һәм инде ул илләрдән син шуның каты позитив энергия җыеп кайтасың. Һәм уйлыйсың чынлап торып та, синең бер нинди проблема юк. Ә бында кайтасың, кешеләргә карыйсың, кешеләр бөтенесе шулай. Ну, ул табигатьтән дә торадыр дип уйлыйм инде. Чөнки менә мин шулай ук беләм шундый күп илләрне, кайда кояш бик аз, мәсәлән. Ул илләрдә ул инде бик авыр яшәү. Алар үзләре дә әйтәләр, без кояш күрмибез, һәм без кояшлы илләрдә инде анда үз-үзеннән кайф. Без бит үзебездә витаминды күп алалар. Кояш чыкса, без үз-үзеннән кайф күтәрелә. Шуңа күрә ул шулай аңа да бәйледер инде. Тагын сезнең кайфыгызны нәрсә күтәрә ала? Төшенкелектән гомумән ничек котыласыз?
Яраткан кешемнең шалтыратуы, бер SMS язуы, миңа шулда җитә. Балаларымның уңышы. Балаларымның уңышлары әлбәттә, исән сау, һәрберсе исән сау булуы, һәм көтелмәгән ниндидер шатлыклы хәбәрләр, һәм әлбәттә инде үземнең теләгән теләкләремә ирешү, менә шундый ниндидер кечкенә әйберләр дә минем кәефемне күтәрергә мөмкин. Гомумән бер җылы сүз дә кәефемне күтәрә ала. Кешенең эздән хәтере Һәм төшерә дә ала. Мин бик күңелгә якын алам. Әйе, шулай. Мин алай авырсыз әйтмәгәнмендер. Юк. Ну менә кеше берәр нинди теге, без иҗат кешеләре шундый бит инде. Күңелгә бик якын алабыз, нечкә күңелле. Сез шундан да әгел юктан да матурлык күрә торган. Һәр нәрсәдә, дөресрәк әйтсәк, һәр нәрсәдә матурлык күрә торган. Уңай әйберләр күрә торган бер якты кеше, шуңа күрә сезнең әйләнә тирәгездә шундый миңа калса якты, ихлас кешеләрдән генә тора. Бик зур рәхмәт сезгә бүген безгә кунакка килгәнегез өчен, тагы очрашырга язсын. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева булды. Бик зур рәхмәт сезгә, киләсе очрашуларга кадәр исән имин булыйк.